Белгечләрнең әйтүенә караганда, татар авылларында борынгы заманнарда ук шулай бергә җыелып авыл җыеннары уздыру гадәте булган. Тора-бара ул Сабантуй дигән исем алып, халык бәйрәменә әверелгән дигән фикердә яшәп килә. Һәр авылның диярлек аның үзенең үз җыеннары булган, үз бәйрәмнәре булган. Аның әле төрле ул җыен гына түгел, ул җыен ниндидер булса бер чарага багышланган булган. Мунчали авылы төбәкнең генә түгел, әйлебезнең дә сәяси һәм мәдәни тарихында тирән эз калдырган татар авылларының берсе. Моннан 8 ел элек Илмир Измайлов тырышлыгы белән дөнья күргән Мунчали тарих, рухият, шәхесләр дигән китапта авылның 5 гасырдан артык тарихына кагылышлы шактый гына кызыклы язмалар һәм фоторәсемнәр урын алган. 2015 елны Мунчали мәктәбенең 90 еллыгына багышлап тагын бер затлы тарихи китап басылып чыккан. Аны чыгаручыларның сүзләренә караганда, әле бу соңгы китап түгел. Мунчали укуларының темасы да ел сайын үзгәртелеп тора. Аның быелгысы яшь буынны тәрбияләүдә дини кыйммәтләребезнең мөһимлеге һәм гореф-гадәт, милли кием дип атала. Менә хәзер инде ул бөгөн актуальләшә бара. Яшьләрне менә милли киемгә кайтару. Менә хәзер бит инде ул модага кирип бара милли киемнән йөрү. Менә шуңа күрә без инде уйладык яшьләр өчен бик тә актуаль тема дип. Кешене хайваннан аера торган бер сыйфат менә шушы кием. Һәм бүген әйтәләр инде әлбәттә гаврат җир капланса, бу кием мәсьәләсе хәл ителгән дип. Әмма алай гына түгел, икенче хәдис бар бит. Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, кайсы кавымга шасаң, шул кавым белән кубарылырсың диде. Менә шуңа күрә безнең теге тирә-якта яшәгән бүтән милләтләргә ошамас өчен безнең әби-бабаларыбызның үзенең киенү рәвеше булган. Халкыбызның танылган җырчысы Мингол Абыйгалиев татар җыр сәнгатенең үзенчәлекләре, аны башкару ысуллары хакында сөйләде. Сакламый, 80 яшын тутырачак җырчы халыкка бәйет мөнәҗәтләрен дә бүләк итте. Худайның бер бирмеш көнен дуа кылып сәламлиләр, илаклыгы, шатлыгы. Ак яулыклы агайлар. Сабантуйлардан аермалы буларак, Мунчалидәге бүгенге авыл бәйрәме ул күңел ачу урыны гына түгел, халкыбызның тарихы, аның бүгенге хәле, үзебезне борчыган проблемалар хакында сөйләшү мәйданында иде. Иншалла безнең киләчәге артыбыз да, киләчәгебез дә безнең тарих белән, безнең булган тәртипләребез белән. Поэтому бу бүгенгегә тенәге заманны, киләчәк заман белән бәли торган бер мәҗлес. Шундый мәҗлесләр һәр бер авылда, татар авылында үткәрелсә бигрәк тә әйбәт булыр иде. Бездә дә Мордовия республикасында да мондый зур күләмдә булмаса да, кичерәк күләмдә шундый мәҗлесләр тырышабыз үткәрергә. Һәр төрле бәйгеләрдә катнашучы балаларның да күпчелеге башка авыллардан килүчеләр. Чөнки Мунчалинең үзендә сабыйлар саны бер кул бармаклары белән генә санарлык. Моннан 17 ел элек авылда яңа мәктәп төзелә. Ни кызганыч, 132 балага исәпләнгән бу мәктәптә бүген нибары 4 кенә бала укый. Авыл үзгәрде. Авыллар хәзер нишләргә инде? Яшьләр киттеләр бит инде бардан да. Авылның бит положениесе әйбәт түгел. Яшьләр калмый, китәләр, эш юк. Бездә авыр шундый зур иде. Көннең икенче яртысында авыл халкы һәм кунаклар өчен мәктәпнең спорт залында Корбан ашы мәҗлесе узды. Авыл җыены кичен җырчы Гүзәл Уразова концерты белән тәмамланды. Чүпрәле районыннан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.